Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбер темалар турында. 27 сум урынына 35 сум җәмәгать транспортында йөрү бәясе артырга мөмкин. Җылы киемнән алып мишләргә һәм генераторларга кадәр Йорчалыда чираттагы шефлык ярдәмен җибәрделәр. Хезмәткә һәм оборонага әзер Чалда укучылар нормативларны тапшыра. 27 сум урынына 35 сум җәмәгать транспортында йөрү бәясе артырга мөмкин. Хәзерге вакытта бу мәсьәлә буенча пассажир ташучылар һәм башкарма комитет хезмәткәрләре тарафыннан документ төзелгән. Ул республика тарифлар буенча дәүләт комитетына җибәрелде. Трамвай һәм автобус пассажирлары бу яңалыкны ничек кабул итә? Машина йөртүчеләр бу турында нәрсә уйлый? Җавапларны алдагы материалда яңартырбыз. Соңгы тапкыр тариф 2022 елның 1 гыйнварында үзгәрде. Ул вакытта арту 2 сумны тәшкил иткән, 25 сумнан 27 сумга кадәр үскән. Ә хәзер юл бәясе акчалата түләгәндә 35 сумга кадәр һәм банк картасы белән түләгәндә 30 сумга кадәр артырга мөмкин. Бу вариантны шәһәр 1 ел элек үк караган, ләкин соңыннан бу идея кире кагыла һәм 1 елдан соң бу мәсьәләгә янәдән кайттылар. Бар тик җәмәгать транспорты пассажирларның үзгәрешләрне ничек кабул итүләре генә үзгәрешсез калды. Молодежь и вообще пожилые люди ездят на транспорте, который не зайти, не выйти. В основном «Газели». И еще такую оплату хотят повысить. Это что, куда годится? Я отношусь с пониманием, потому что все дорожает, и то, что дорожает проезд, это абсолютно нормально. У нас маленький город, 27 нормально. Вот вообще раньше 15 было, кстати. Я бы не хотела до 35. Шоферлар әйтүенчә, бәяләр кискен күтәрелгән. И запчасть подорожает. Двигатель-то импортный, коробка импортная. Тут все импортное. Ә дизель ягулыгының бәясе 45 сумнан 54 сумга кадәр артканы, кышын 62 сум түләргә туры киләчәк. Шәһәр транспорт предприятиеләренең финанс тотрыклыгын тәэмин итү максатыннан тарифлар буенча дәүләт комитетына пассажирлар йөртү һәм электротранспорты вәкилләреннән запрос җибәрелде. Хәзер ул карау стадиясында. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Җылы киемнән алып мичләргә һәм генераторларга кадәр Йорчалыда чираттагы шефлык ярдәмен җыйдылар һәм җибәрделәр. Бу юлы йөк 20 тоннадан артык иде. Ул хәрби хезмәткәрләр өчен җыелды. Йөк машиналары эчендә ниләр барлыгы турында хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова сөйләячәк. Балталар, бензин пышкылары, көрәкләр, мишләр. Бу мобилизацияләнүчеләргә җибәрелүче әйберләрнең бик аз өлеше генә. Хәрби хезмәткәрләр үзләренә запас туплый, чөнки нидер югалырга да мөмкин дип саный волонтерлар. Бу грузны без алып барабыз Казанга, татарский полкка, чтобы безнең военнослужащийлар защищали безнең родинаны, безнең татарлардан, Чаллыдан аларга булышсын безнең алып барган грузлар. Эта помощь пойдет нашим добровольцам. Вы знаете, что 2 батальона сформированы из Республики Татарстан, они уже там на передовой. Часть наших ребят первой волны мобилизации уже находится там, а часть наших воинов сегодня находится пока на время боевого слаживания на полигоне Казанского танкового училища. Шулай ук Кырым госпитальләрендә дәваланучы яралыларга да ярдәм күрсәтелә. Сама я ездила в Севастополь с фурой, 8 дней потратила отпуска, адресно отвезли в госпиталь. Посмотрела, доходит ли, вот люди некоторые сомневаются, доходит ли гуманитарная помощь. Она доходит. Вот наше направление, я лично вот всю дорогу проконтролировала. Для госпиталя, конечно, мы вот шили и косынки, собираем и новое постельное белье, полотенца по возможности. Вот сейчас стараемся к Новому году подготовить раненым в госпиталь новогодние, как говорится, подарки, сухофрукты из Татарстана. Шулай ук кечкенә чаллылардан изге теләкләр белән хатлар. Волонтерлар сүзләренчә, хәрби хезмәткәрләр туган шәһәрләреннән алынган хәбәрләргә шатлана. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Хезметке һәм оборонаға әзір. Йоршолыда оқушылар нормативларны тапшыра, физик шыдымлыкны, сығымлыкны тикшерә һәм күнегүләр комплексын башкарам. Теманы хәбәрче без дәвам итә. Әмир Әхмәтҗанов ГТОның алтын билгесенә дәгъва итә. Оның сүзләре буенча, ул 5 яшьтән спорт белән шөгыльләнә, хәзер аңа 16. Тхэквондо буенча ул спорт мастерлыгына кандидат һәм кара билбавы да бар. Кикбоксинг белән 2 ел шөгыльләнә. Мин спортны бик яратам, чөнки ул безнең иң якын әйбер инде. Без спорт белән һәр көнне шөгыльләнәбез. Мин секцияларга йөрим. Спортны мин бик яратам һәм мин бүген бик борчылмадым, чөнки спорт минем мәхәббәт. Ләкин барысы да андый физик әзерлек белән мактана алмый, шуңа күрә дә кайбер күнегүләр җиңел генә бирелми. Например, разгибание рук – это сложно, это не все подготовились, плохо подготовились. Те девочки, которые хоть на занятия, на секцию дополнительно, им это проще дается. А в легкой атлетике высокий норматив – это бег на выносливость. ГТО комплексы яшькә карап 11 баскычка исәпләнгән. Әйтик, 10-нчы сыйныф укучыларына пресс, тартылу, узлыкка сикерү, йөгерү һәм башка күнегүләр ясарга туры килде. В рамках учебной программы на уроках физической культуры изучается ряд разделов. Как только мы изучаем какой-либо раздел, например, как легкая атлетика, то ребятам предоставляется возможность сдать нормы соответствующего раздела. Барлык катнашучыда ГТО билгесен алырга мөмкин. Һәр кайсы алтын, көмеш яки бронза билгеле дәгъва итә. Ә киләчәктә бу җиңүләр алырга вузга кергәндә өстәмә баллар алу мөмкинлеге бирәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. 15 декабря. ДК КамАЗ. Легендарный мюзикл «Призрак оперы». Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Премьера. Галимҗан Ибраһимовның алмашуар әсәре буенча эшләнгән Торлан фильмы 2022 елның декабрь аеннан кинотеатрларда. Яшь чикләве 6+. Женщины слишком долго помнят неподаренные розы. Закажи незабываемый букет в магазине «Цветочный дом». Наш адрес – проспект Мусы Джалиля, 46Б, остановка ДК «Энергетик». Мы работаем круглосуточно.